Ноябрь айы Николаевка районы станция Никулина төбәгендә гомер кичерүче Бирюковлар гаиләсенә бердән 2 бәйрәм китерә. Шуларның берсе Айса Исмәтович һәм Рәйсә Вилдановнаның гаилә коруларына 50 ел тулуы. Башкача әйткәндә, алтын туйлары. Безнең якыннарыбыз икесе дә тумышлары белән зур Чиркли авылыннан. Икесе дә алар 5 балалы гаиләдә дөньяга киләләр. Жизнән гади эшчеләр гаиләсеннән була. Бик иртә аны язмыш дигәннәре югалту белән сыный. Әниләре бакый дөньяга китеп, ул ятим кала. Бәхетенә үз карамагына алып, баланы үстерешергә ярдәм итүче Румия апалары була. Мәктәпне тәмамлап, ул үз көче белән Жизнәбез Ульяновск дәүләт авыл хуҗалыгы академиясына укырга керә. Анда инженер һөнәрен үзләштерә. Ә инде апабыз үзе дә укытучылар интеллигент гаиләсеннән чыкканга күрә, шулай ук Ульяновск дәүләт педагогия институтына укырга керә. Авылга кайтып китапханәдә эшли башлый. Шул чак алар бер-берсен очратып гашык булалар. Гаилә корырга карар кабул иткәч, Румия апа нык ярдәм итә аларга. Гаилә корсалар да укуны тәмамларга дигән фикергә киләләр һәм яшь гаилә студентлар буларак яши башлыйлар. Юллама алып, алар кулларына диплом тотып, Чиркли авылының Искра колхозына баш инженер буларак кайталар. Шул чак 2 сөекле уллары Илдар һәм Рәис дөньяга киләләр. Апам бер кыз балам да юк әле дип нык борчылды. Ләкин Аллаһы Тәгалә аларга 2 тәүфыйклы киленнәрен, Лия белән Гөлнурны бирде. Икесе дә алар үз кызлары сыман. Мөмкинлек чыккан сайын авылга кайтып, бар эшләрендә эшләшеп, ярдәм итеп йөриләр. Илдар белән Лия икесе дә адвокатлар булып эшлиләр. Ә инде Рәис үз гомерен медицина тармагына багышлап, профессиональ дәрәҗәдә хирург булды. Хатыны Гөлнур олы дәрәҗәле юрист. Үз чиратыннан балалары да 4 кыз онык бүләк итеп, әби-бабайны бәхетле кешеләр ясадылар. Балалары да аларның сыны атмады. Динарочка белән Диния бик акыллы кызлар. Просвещение мәктәбендә белем алып, бары 5ле билгеләренә генә укып, гел уңышларга казаналар. Айсылу исә Радищева мәктәбен алтын медальгә тәмамлап, медицина университетын бетерде. Хәзерге вакытта сәламәтлек саклау министерствосында хезмәт итә. Нурсинә дә быел мәктәпне алтын медальгә тәмамлап, Казан дәүләт федераль университетына укырга керде. Бер сүз белән әйткәндә, алма алмагаштан ерак төшми. Бу әйтем безнең якыннарыбызга нык туры килә. Жизнәбез турында аерым бер кайтып сөйлисебез килә. Гади эшчеләр гаиләсеннән булса да, ул яшь чактан ук белемле булырга омтылды. Һәм аны район күләмендә, өлкә күләмендә дә нык хөрмәт итәләр. Халык ышанычын яулаган кешене район депутаты итеп тә, депутатлар спикеры итеп тә сайладылар. Бер генә вакытта да кем генә ярдәм сорап килмәсен, ул кире кайтарып җибәрмәде. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итте. Лайыклы ялда булса да, ул тик тора белми, умырталар карый. Бар якыннарына да күчтәнәш итеп балын өлеш итә. Жизнәм бик рәхмәтле кеше. Ул Румия апага бүгенге көндә дә рәхмәт укып ярдәм итәргә тырыша. Румия апаның олы кайгы кичерүеннән соң, баласын югалткачтан соң үзенең кирәклеген тагын да сизеп, яшырак кайтып йөрергә тырышалар алар. Өстәвенә, Жизнәм туры юлда булып, динебезне дә куәтләп яши. Хаҗ кылырга да насыйплар булды аңа. Кабуллардан булсын иде Раббым кылган изге эшләре. Апам да безнеке әти-әнидән иң акыллы тәрбия алып, матур гомер итә. Өендә пөхтәлек булдырып, аеруча гөлләр яратып, кышкы гөлләр сады тудырып, йортта да, өйдә дә чәчкәләргә күмелеп яши. Менә шулай кыскача гына 50 ел бергә узган гомер хакында сөйләп киттек. Билгеле, безнең сүзләр артында күп әйтелмәгәне калгандыр. Ләкин алтын туйлары көнне без аларга олы рәхмәтләр әйтеп, бәхет теләр идек. Сезгә Раббым әле тагын озак еллар исәнлектә, саулыкта, балалар бәхетенә күмелеп, тигезлектә яшәргә язсын. Без, кардәшләрегез, сезнең белән горурланып, сезгә сыкланып, сездән үрнәк алып яшибез. Тормыш бабай бик хәйләкәр, төрле хәйләләр кыра. Аларның нәтиҗәсе ир һәм хатыннан тора.
Гаилә төзегән вакытлар бер кемгә җиңел түгел. Һәр кем үзенчә яшәсә, ай өзгәләнә күңел. Уртак фикер булса гына алга баруы рәхәт. Бер-беребезнең җанына салмасак шәҗәрәхәт. Апа жизни никахына инде 50 ел үткән. Артка карап гомерләрне барлап алыр чак җиткән. Картлык көненә килгәндә шикердәшеп яшиләр. Бер-берсен хөрмәт итәләр, ямсыз сүзләр дәшмиләр. 2 бала, 4 тыныкшык, аларның юанышы, балалар, туган, киленнәр, терәге, куанышы, авырлыклар аша килсә, кадерле була бәхет. Сезне бүгенге көнегез һич шиксез алтын тәхет. Сыналдыгыз, сынмадыгыз 50 елның буена. Бүген менә җыелыштык сезнең никах туена. Нәрсә бүләк итик дисәк, бар дисез, бар әйбердә. Уйладык та, хисләребезне сыйдырдык бер шигырьгә. Тузмый да ул, искерми дә, сеңеп кала йөрәккә. Апа, жизни, без бит сезне яратабыз бигрәк тә. Әле тагын озак еллар язсын бергә яшәргә. Жизни диеп, апа диеп горурланып дәшәргә. Барсы өчен рәхмәт әйтәбез сезгә. Саулык бүләк итсен иде, Аллаһым үзегезгә. Иң изге теләкләр белән Самара шәһәрендә гомер кичерүче сеңелегез Рауза Вильдановна Аюпова, тормыш иптәше Фәрит Муталлябович, кызы Нурсинә, Расимә, улы Али, энесе Рөстәм. Кадерле Айса Исмәтович һәм Рәйсә Вильдановна, алтын туегыз котлы булсын. Гомер буе бары бәхеткә төренеп, балалар шатлыгына күмелеп яшәгез. Алдагы җыр якыннарыгызның күчтәнәше булсын. Җиләкле аланда ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау хәсрәтләрем сездек бар итәгендә. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Бәхет көйләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләгем. Бәхет көйләрегез булсын, балам җиләге. Җиләкле алам, җиләккә барам, яңгырга калам. Яшенегә калам, яшенле яңгырлар кебек балам дип янам. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын, балам җиләге. Җиләкле алан, ям җиләкләре, ям чәчәкләре, күбәләкләре. Тормыш юлында тайпылмасыннар, күбәләк кебек кенәләкләре. Алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын, балам җиләге. Балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын, балам җиләге. Бала чакларым, җиләк
yürek şaklarım. Etti kullanıda, eni kullandı. Ömür kıskada, ömür uzunda. Mutlu bulsunlar balalar durmuş yolunda. Allah'ın jilekli. Nige üzerken şulay bala yürekli. Ballamı dilegim. Bexit keyleri göz bulsun Allah'ın jilegi. Ballamı dilegim. Bexit keyleri göz bulsun Allah'ın jilegi. Bexit keyleri göz bulsun Allah'ın jilegi. Bexit keyleri göz bulsun Allah'ın jilegi. Әйтеп үткәнебезчә, Бирюковлар гаиләсендә 2 бәйрәм дип дәвам итә үз язмасын Рауза апа һәм Фәрит абый балалары белән. Яраткан Рәйсә апабызның Алла бирсә иртәгә 5 ноябрь көнне матур туган көне булачак. Олы табыннар артында утырырга туры килмәсә дә, ераклардан аларга котлау сәламе ирештерәсебез килә. Ирне ир итә дә, хур итә дә белә хатын диләр. Ә менә хатынны чын мәгънәсендә бәхетле итә ала, тәрбияле һәм бары ышанычлы ир диләр. Бу яктан Аллага шөкер, безнең якыннарыбыз бәхетле. Әти-әниебез апабызга тиешле тәрбия бирә алып, эшкә дә өйрәтә алганнар. Апабызның күңеле бары матур сыйфатлар нуры белән тулы. Ул гомердә кешегә әшәке сүз әйтеп күңел калдырмый, авыр сүз әйтеп рәнҗетми. Безне иң якын кешеләре итеп күреп, шатлыгыбызда да, кайгыбызда да беренчеләрдән булып, яныбызга ашыгучылар булып яшиләр. Арабыз артык ерак булса да, элемтәбез өзелми. Көн сайын шалтыратышып, хәлләр белешеп, бәйрәмнәрдә күрешеп, матур гомер кичерәбез. Туган көннәр елда кабатланса да, олыгайган сайын аның һәрбер килгәне аеруча кадерле була. Быел синең матур бәйрәмеңдә апабыз Алладан бары саулыклы, иманлы, гыйбадәтле озын гомер сиңа сорыйбыз. Шөкер, балаларың тәртипле, оныкларың аларны кабатлап үсеп җитәләр. Раббым жизни белән оныкчаларыгызны күрергә дә насыплар кылсын. Гөлләрең сыман үзең дә чәчәк атып матур гомер кичер. Котлы булсын апа туган көнең. Саулык сорыйм сиңа Алладан. Тигез гомер жизни белән икәү ялварабыз тик бер Худайдан. Туган көндә күзең карашлары моңсулатма зинһар апабыз. Еракларда синнән яшәсәк тә бигрәк якын булып калабыз. Кайшан килмик, табыннарын кырган, мунчаң яккан, пешкән бәлешең. Без беләбез, алда сине көтә язып куйган бәхет элешең. Без бәхетле синдәй апа барга, сыкланып та сиңа карыйбыз. Матур булган туган көн бәйрәмдә күркәм җырлар сиңа юллыйбыз. Кадерле Рәйсә Вилдановна, туган көнегез хөрмәтенә якыннарыгыз Ризван Хакимов башкаруында матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Сорауларын кире какмыйбыз, рәхәтләнеп тыңлагыз. Теге булса да тирән яра. Керфегең түбән кадама, аккан суларга кара. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, Ağımsın yolun taba. Ümitlerin üzülgende, Akkan sularga kara. Ne kadar ağır bulsa da, Ağımsın yolun taba.
Sende bu dünyanın titrenip algan şağı, dersilgenip algan şağı, utlarga salgan şağı. Ümitlerin üzülgende, o akkan sularga qara. Ne kadar ağır bu sabah, bağımsız yolun taba. Ümitlerim üzülgende, akkan sularga qara. Ne kadar ağır bu sabah, bağımsız yolun taba. Dünyalar nindey bulsa da barışıdarga qala. Sabırlıkların singanda bağım sularga qara. Sabırlığını sındırma, akkan sularga qara. Ne kadar ağır bu sabah, bağımsız yolun taba. Sabırlığını sındırma, akkan sularga qara. Ne kadar ağır bu sabah, bağımsız yolun taba. Ne kadar ağır bu sabah, bağımsız yolun taba. Ne kadar ağır bu sabah, bağımsız yolun